Украина режимы тарафından 8 yıl davamında izilip yaşagan Donetsk hem Lugansk Xalq Respublikalары kişilerini yoqlау Donbass'tағы махсус операцияның төп мақсаты. Россия гражданлары үшін хәзерге котлаулы вакытта берләшергә кирәк дип билгеләп үтте Татарстан Милли китапханасы директоры Мәдинә Тимирҗанова. Безнең бүгенге бурыч барган процессларны тирәнтен аңлап берләшү. Бүген бездә сугыш юк. Һәм шушы алым белән безне аерырга омтылалар. Минем өчен бу ачык күренә. Моны салкын кан белән акыллы итеп аңларга һәм берләшергә кирәк. Бик күп зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен кулдан килгәннең барысында эшлисе иде дип белдерде Мәдинә Тимирҗанова. Тирә-юньдәге барлык кыенлыкларга каршылыклы мәгълүматларның күп булуына карамастан, гражданнар җәмгыяте буларак берләшүебез бик мөһим дип белдерде Украинадагы махсус хәрби операцияны шәрехләп Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева. Нәкъ менә шушы берләшү һәм кешеләрнең башкалар турында кайгыртудагы бергәлеге миңа калса без саклап калырга тиешле нәрсәләр шулар. Безгә көн саен яшьләр, өлкәннәр, студентлар шалтыратып, нинди ярдәм күрсәтергә, нәрсәләр алып килергә кирәклеген сорый. Безнең кешеләр чын йөрәктән кызыксына, ярдәм кулын суза. Бу безнең традицияләргә хас, без һәр вакыт булыша торган ил. Традицияләрнең яшәве Луганск һәм Донецк Халык Республикалары гражданнарын яклау белән без ярдәм итүдә бердәмлек күрсәтәбез дип белдерде Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева. Владимир Путинга һәм ватан алдындагы бурычларын үтәүче егетләргә иҗат әһелләре дә теләктәшлек белдерде. Шуларның берсе Дагыстан Дәүләт Академия атказанган бию ансамбле җитәкчесе Джамбулат Магометов. Нәкъ менә бүген без бердәмлекне күрсәтергә тиеш. Россиянең бөеклеген күрсәтергә, тынычлык урнаштыру өчен, хирургиядә чир метастазыга китмәсен өчен вакытында дәвалаган кебек мәҗбүри чара бу. Мин инде соңга калдык дип саныйм. Без тугандаш халыклар бит, моны алданрак эшләргә иде. Америкадан марионеткалар өйрмәсе әмер биреп ята. Шын тарихы булмаган кешеләрнең камил мәдәнияте юк. Мондый җәмгыять таркала. Ә без бөек халык һәм без тугандаш халыкны мәсхәрәләүгә юл куя алмыйбыз, диде Джамбулат Магометов. НАТО илләре Украинаны корал белән тәэмин итеп тора. Иртәме соңмы сугыш башланыр иде дип белдерде Татарстан Республикасы ветераннар төбәк иҗтимагый оешмасының Республика Советы рәисе Хабир Иштираков. Аның фикеренчә, Владимир Зеленскийның атом төш коралын куллану турындагы чыгышы бернинди кысаларга да сыймый. Украинада булган хәлләр, башланган хәлләр билгеле, мине дә үзебезнең ветеран активында бик табышы. Көнбатыш илләре Украинаны Құралдан тутырганнарын күрә торып, без бу мәсьәләне конечно читтән, бу мәсьәләдә читтә тора алмадык. Илнең президент тарафыннан куйган мәсьәләләрне, задачаларны төгәл үтәргә тиеш.